Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вәссәлату вәссәламу аля ашрафил әнбия вәл мурсалин нәбиина вә сәйдина Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вә алихи вә асхаби әҗмәгыйн вә ман вала. Әлхәмдүлилләһи әүвәлил вәл ахир вә заһирил вәл батин халака фәсәвва вә каддара фәһада биядиһи мәләкуту кулли шәй вә һуа юҗиру вә ла юҗару алейһ. Әхмәдүһү субханәһү вә әшкуру вә әтубу иләйһи вә әстәгъфиру вә әшһәдү ан ла илаһа илляллаһ вә әшһәдү әннә Мухаммәдән абдуһу вә расулуһ. Бәгәсәллаһу бәйнә ядәй сәәти бәшира вә нәзира вә дәа иләллаһи биизниһи вә сираҗән мунира. Фәсәләвәтуллаһи вә сәламү аләйһ вә аля әли бәйтиһи ат-таййибин ат-таһирин вә аля әзваҗиһи уммәһатил муъминин вә аля асхабиһи вәт-табиин вә мән тәбәәһүм биихсан иля яумиддин. Хөрмәтле мөэмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, инде чыннан да бик күркәм, әһәмиятле җомга сәгатьләребездә бөтенебезне инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә фарыз гамәлләребез шулай бит инде җыелды. Аллаһ Раббыбыз разый булсын, кабул кылсын. Инде барчагызны да Ярдәм мәчетендә сезне күрергә бик шатбыз. Барчагызны сәламлибез. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм нигъмәте булсын. Чыннан да инде менә бу тормышта Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә инде күп нигъмәтләр бирә. Шушы нигъмәтләр белән без инде дөньяда ниндер гамәл кылабыз. Һәм инде элек-электән Ата-аналарыбыз, әби-бабайларыбыз тәрбия кылып, балаларны, оныкларны инде әһәмиятле әхлакый һәм инде әдәп ягыннан, янә шулай олыларга хөрмәт итеп үстерә иделәр. Инде күп гаиләле балалар вакытында Әни кешесе әйтә, балалар, әтине хөрмәт итәргә кирәк, олы кешегә начар сүз әйтмәгез, олы кешеләрне хөрмәтләгез дип, элек-электән менә бу тәрбия бар иде. Һәм инде урамда олы кеше әгәр дә инде яшьләргә ниндидер сүз әйтсә, балалар, карагыз, монда шауламагыз, монда олы кешеләр яши дип, Ярар, ярар, апа, гафу итегез, дип, гафу үтенеп, менә шушындый сүзләр ишетә иде бу апа. Бүгенге гасыр башкача. Зур чир, ул да булса инде менә яшьләр арасында олы кешеләрне ишетмәү, янә шулай хөрмәт итмәү һәм инде аларга карата начар сүзләр әйтү. Әйтергә кирәк, менә бу тормышта тәрбия ул бик мөһим әйбер ала. Һәм инде ул бүгенге көндә инде бик актуаль дәрәҗәдә. Адәм баласы менә бу фани дөньяда яшәгән очракта изге гамәл кыла. Изге гамәл кылу өчен Аллаһ Субханаһу ва Тааляның рәхмәте белән чыннан да инде ышану кирәк. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә иман китереп, Ла илаһа илляллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ, әшһәдү ан ла илаһа илляллаһ ва әшһәдү анна Мухаммадан абдуху ва расулуһу дип сүзләр белән без инде ант итәбез Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген. Ягъни Аллаһ Тәгаләне без иң беренче яратабыз. Чөнки Аллаһ Субхана ва Тәгалә менә безгә күп нигъмәтләр бирә. Кыяфәт, җан, янә шулай Аллаһ Раббыбызның рәхмәте белән туганнар, дуслар, кардәшләр, әти-әниләр һәм инде башка нигъмәтләрне әгәр дә инде санап карасак, Аллаһ Тәгалә әйтә, саный алмассыз, ди. Янә шулай күзләр, әгъзалар, аяклар, колаклар һәм инде башка нигъмәт калеб булсын, ягъни менә бу бөтенесе Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Шушы Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтен без инде кабул итеп, рәхмәт әйтеп, тормышны дөрес юл белән алып барырга тырышабыз. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең хәдис шәрифендә әйтә, Оялу һәм иман бер-берсе белән бик тыгыз бәйледер, ди. Ягъни оялу ул бик мөһим булган әйберләрнең берсе. Һәм инде иман. Әгәр дә адәм баласы иманлы икән, ул инде олы кешене хөрмәт итә. Оялу бар. Һәм инде янә шулай Аллаһ Тәгаләне сөю, ярату, ул бик мөһим. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләне без яратабыз икән, сөябез икән, начар гамәлләрдән, әлбәттә инде, адәм баласы ерак булырга тырыша. Курку хисе генә түгел, җәза түгел, ягъни күп очракта бит инде Аллаһ Тәгалә сине җәзалый, янә шулай инде бу гамәл өчен ул харам, әгәр дә бу гамәлне кылсаң, җәһәннәмдә буласың дип, адәм баласы курку белән мавыккан менә бу дөньяда. Ләкин иң беренче Аллаһ Тәгаләне без яратырга тиешле булабыз. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә бу дөньяны безгә бүләк итеп бирә. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләне яратабыз икән, оялу да була. Аллаһ Тәгаләгә карата, дусларга карата, ата-аналарга карата яки гомумән дөньяга карата. Шуңа күрә менә бу җәмәгать бик мөһим булган әйберләрнең берсе Аллаһ Субханаһу ва Таалагә ышану, инану һәм инде Аллаһ кушкан гамәлләрне үтәү һәм тыйган гамәлләрдән тыю үзебезне. Ягъни үз-үзебезгә без инде хуҗа кайчан була алабыз? Әгәр дә менә бу тормышта телебезгә карата, аякларга, агзаларга һәм күзләргә карата үзебезне әгәр дә тыя алсак, шул вакытта гына чыннан да ул инде чын инану булып чыга. Ләкин Расулыбыз да әйтә, адәм баласы хаталы менә бу тормышта. Хаталыклар бөтенебездә бар. Аллаһ Раббыбыз безгә бирә мөмкинчелек шушы хата кимчелекләрне юк итәргә. Изге гамәл белән. Аллаһ Субханаһу ва Тааля рәхмәте белән чыннан да Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бу дөньяда, бу тормышта ике юл бар ди. Хуҗибәтел нар биш-шаһават ва хуҗибәтел данну бил макарих. Дөреслектә дә, беренчесе җәһәннәмгә илтә торган юл, нәфескә бирелеп, җиңелчә ди, һәм инде адәм баласы күпчелек нәрсә эшли, шуны без дә эшлибез дип, ләззәткә бирелгән адәм баласы ди. Һәм икенчесе, ул да булса җәннәт юлы, анда әгәр дә башка караш белән карасак, биш вакыт намаз укырга кирәк, ураза тотарга кирәк, Үзеңне кулда тотарга кирәк һәм башкасы. Әгәр дә адәм баласы Аллаһ ышана икән һәм бу гамәлләрне кыла икән, ул бу гамәлләрдән ләззәт ала үзенә. Анарга авыр түгел, җиңел. Ул ләззәт, тәм һәм тормышның ямен, тәмен сизә. Чөнки күп очракта адәм баласы хата кимчелеккә бата да, аннары үзенне югалта. Кем мин? Нәрсәгә дөньяга килдем? Нинди минем максат дип баланс югала. Шуңа күрә рухи ризык ул һәрвакыт кирәк. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва нузила минал Куръани ма хуа шифа" Коръәнне укыгыз ди, чөнки Коръәндә үзегезгә тынычлыкны табасыз. Һәм анда шифа алырсыз, ди. Калебләргә тынычлык табу өчен менә бу тормышта без инде әгәр дә дөньяны алып барган очракта Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылабыз икән, Аллаһ та әйтә бит инде, "Фәзкуруни язкуркум вашкуру ва ла такфурун". Әгәр дә шөкер кылып, рәхмәт итеп, белгән догаларны укып тормышны алып барабыз икән, иншалла Аллаһ Тәгалә бөтенесен тәртипкә сала. Җиңел тормыш була. Әгәр дә үзебезгә үзебез, карале, бу шулай начар икән, бу тегеләй икән, бу фәлән икән, дип тормышны алып барсак, тормышта яшәргә авыр. Шуңа күрә менә бу тормышта Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва әйтә, Икраул Куръан фа иннәһу яти яумал кыямәти шәфиан ли асхабихи Коръәнне укыгыз, чөнки Коръән кыямәт көнендә шәфәгатьче һәм яклаучы булачак. Оялу хисен, янә Аллаһ Тәгаләгә ялвару һәм инде иманын ныгыту бер ысулы, ул инде Коръәнне уку, Коръәнне өйрәнү һәм инде Коръән белән гамәл кылу. Һәм безнең җәмәгать шундый мөмкинчелек бар, сүз уңаеннан әйтергә кирәк, инде менә безнең арада күрмәүче дин кардәшләр бар. Алар инде Брайль система буенча Коръән укый. Безнең бер китап булса, аларның алты том, алты китап. Һәм инде Ярдәм фонды игълан итте акцияне күзе күрмәгән кеше, күңел күзе белән укыйм Коръән дигән акцияне игълан итеп, һәм инде шушы акция бүгенге көндә дә дәвам итә. Инде һәрбер теләгән кеше шушы акцияне катнаша ала. Күрмәүче дин кардәшләргә менә бу китапларны инде сезнең тарафтан һәм инде янә сезнең гаиләдән яки инде вафат булган ата-аналардан инде аларга багышлап шушы әҗер савапларны садакатул җария дип атала ул. Шушындый мөмкинчелек бүгенге көндә бар. Әгәр дә теләкләр бар икән, сез инде имамнарга мөрәҗәгать итә аласыз. Янә инде безнең мәгълүмат инде интернет челтәрләрендә дә бар. Һәм инде бүгенге көндә инде бик актуаль бу. Чөнки һәр барчабыз дуага мохтаҗ, Коръән белән изгелек ясап, һәм инде Аллаһның рәхмәте белән әҗер савап алу ул бик мөһим бу дөньяда. Аллаһ субхана ва тааля разый булсын, кабул кылсын барчабыздан да. Инде Аллаһ Таалагә якынаеп, шулай тырышабыз. Бөтенебез изге гамәл кылырга һәм инде изге гамәлләрне тупларга, хата кимчелекләрдән ерак булу өчен Аллаһ субхана ва тааляның рәхмәте белән инде җомга сәгатьләребездә мөбарәк булсын. Аллаһ Тааля разый булсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вассами'у дуа. الحمد لله الحمد لله رب العالمين فقال جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال النبي صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين من صلى عليه صلاة صلى الله عليه بعشرة اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض الله من خلفائه أربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأنصار صحابة نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين ومن بلى. Инде хөрмәтле җәмәгать, шушы инде Коръән турында без әйттек. Инде бер комплект инде 7600 сум тора. Әгәр дә теләкләр бар икән, рәхим итегез. Уважаемые единоверцы, хотелось бы сказать, что пророк Мухаммад, мир ему, в одном из своих изречений говорит, что именно в этой жизни, когда у нас есть вера в Господа, у нас есть стеснение по отношению к людям, да, есть понимание и уважение к старшему поколению. И Всевышний дает нам возможность приблизиться по тем вещам, которые мы делаем в жизни. Хорошее дело, оно всегда приближает и делает наше сердце мягче. Также мы говорим, что чтение Корана, каждый из нас понимает, что именно когда человек изучает, читает и живет по Корану, ему становится намного легче жить, проще жить, и удовольствие от жизни он получает намного больше. Из-за этого есть у нас возможность такая помочь незрячим людям, которые читают Коран по системе Луи Брайля. Если сравнивать наш Коран, это одна книга, то по системе Брайля это 6 книг, 6 томов. Если есть желание, то мы можем сделать садакату джария, да, именно то действие, которое будет приносить пользу даже после нашей смерти, нашей кончины. Это действие мы можем сделать от семьи, от себя лично или от имени усопших людей. Один комплект стоит 7600 рублей. По всем вопросам вы можете обратиться в 101 кабинет, кабинет имамов. Также информация по поводу этой акции есть и в интернете. Большое всем спасибо. Аллах разы булсын, кабул кылсын. Ва акимус саля. Аллахумма салли ва саллим ва барик. Раббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Ва акимус саля.